Скорый поезд номер 123 Новосибирск, Воронеж, Белгород прибыл на третий путь ко второй платформе. Время стоянки 20 минут. Нумерация вагонов с хвоста поезда. Проход к поезду через новое здание вокзала. Hürmetli pasajerlar, Hyundai 25 Hanlı Novosibirsk, Belgorod тегерүсе поезы ikkinchi platformaның 3-нче юлына килде. Безнең Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры 15-16 октябрь көнде Алматы калаһында Казакстан Республикаһының үзенең гастрольләрен оештырды. Беренче көндә инде без Мөхәммәтша Буранголовтың Шәүрәкәй спектаклен күрһәттек. Икенче көндә Айгиз Баймөхәммәтов әсәре буенча куелган Хыялга каршы спектаклен тәкъдим иттек. Килгән тамашачылар бик ихлас кабул иттеләр безнең спектакльләрне, кул саптылар, озак актерларны ебәрмәнеләр һәм сәхнәгә менеп берничә кеше рәхмәт әйттеләр безнең актерларга, театрыбызга. Безнең театр Алматы калаһында 1987 елда булган икән адаккы тапкыр. Һәм әлбиттә тамашасы ниндәйдер кимәлдә безне оныта төшкән һәм безнең уебызса тамашасыны киренән үзебезгә ялеп итер өчен безгә Алматы калаһына ешрак йөрергә кирәк дип уйлыйм. Безнең артистлар әлбиттә һич шиксез молодецлар, мотор итеп уйланулар һәр вакыттагыса күтәренке кәефтә спектакльләр бер тында гына үтеп китте. Бана ниһаять Алматы калаһының гастрольдән кайтып төштек. Алматы калаһы бик нык охшаны. Безне зрительләр бик яхшы ялы каршы алды. Спектаклебез бик яхшы үтте. Бик халык охшатты, алкышланулар. Һәм дә унда безнең якташлар белән очрашу булды. Очрашу бик ялы булды. Шулай аралашу булды. Арасында йырдар да булды. Сара бик матур үтте. Һәйбәт булды. Поездың кузгалу вакыты 21 сәгать 34 минутта. Поезд составы 2-нче платформаның 3-нче юлында тора. Гастроли были очень интересные, очень веселые, особенно в поезде, всем коллективом. Вот только приехали на большой зал, познакомились с актерами театра, пообщались с ними. Они ни разу не были в Уфе. Мы, вот наша молодежь, наше поколение, первый раз были в Алматах. Дай бог, чтобы и они приехали к нам на гастроли в наш Башкирский академический театр имени Мәҗит Гафури. Там, наверное, мы больше с ним познакомимся и теснее пообщаемся. Добрый вечер. Наконец-то мы в Уфе. Мы приехали из Казахстана. Хочется сказать, что в Казахстане нас встретили очень добродушно, приветливо. Погода порадовала. Мы ощутили вновь лето. Даже пришлось раздеться до рубашек, снять теплые вещи. Хочется сказать, что зритель был очень гостеприимный. Нас рады были встретить на сцене Алматы. Несмотря на то, что в поезде мы провели 2 суток, радовало то, что поездка прошла очень оптимистично, благодаря тому, что наш коллектив очень дружный. В поезде мы еще больше сплотились. Я благодарна руководству, что наш оркестр, хоть и частично, выехал на эту поездку. Впечатление очень положительное. Даже немножко грустно было уезжать, потому что до конца не смогли вникнуть и осмотреть все достопримечательности этого города. Но надеемся на дальнейшие гастроли с нашим театром. Аллаға шүкір, Казахстандан қайтып еттік Өфеге. Алматы қаласында болып қайттық. Шәүрәкәй спектаклімен меңе ит кеткес һәйбәт бардық, һәйбәт қайттық. Һәйбәт осып айттық. Қараусыларға оқшаны. Меңе бұл гастроль оқшаны. Үзенсәлекле гастроль поезд менән күптән йөргән юк ине.
Алмата, Южный Көньяк, Казахстанда беренче тапкыр үзенчәлекле кала нык окшаны. Таныштарымда сораттым. Тагыла онда үзенчәлекле табигатьтә йылы погода булдык. Әйбәт каршыланылар. Кешеләре үзенчәлекле яхшы кунаксыл халык. Шуңа рәхмәт оештыручыларга. Аллага шөкер итеп, рәхмәт барыгына.